Сәлем дуслар. Сіз Шаян ТВ каналын қарайсыз. Жыршы, талантлы юмор ұстасы, Татар комедиялар аның турында. Рамил Шарапов. Бүгін біз аның белән сөйләшәбез. Исәнмесез, Рамил абый? Исәнмесез. Рамил абый, сезнең социаль челтәрдә 141 меңнән артык язылучы. Кайдан шуның кадәр күп подписчиклар җыеп бетерә алдыгыз? Мен бит инде үзем артист, мені яраткан шулай ук тамашачыларым бар. Мәсәлән, Инстаграмга килгәндә, дөрестән дә минем анда 141 мең подписчик бар. Карантинга ябылганчы, ул минем 82 мең генә иде. Һәм Шарапҗан образы барлыкка килгәч, менә халык мәхәббәтен яулап, халык мәхәббәте уянып, миңа менә Аллага шөкер, хәзерге вакытка 141 мең подписчик булды. Язучыларны арттыру өчен нәрсә эшләргә кирәк? Безгә дә киңәш бирегез әле. Ничек арттырырга, нәрсә эшләргә кирәк дигәннән, мин мәсәлән бернинди накрутка ясамадым. Андый шундый кешеләр бар, мәсәлән, кемдер накруткалар ясый бит, кемгә нинди максат белән кирәк. Минем алар, Аллага шөкер, урысча әйтсәк, живой үземне яраткан подписчикларым инде. Аның өчен, мәсәлән, артист буларак күбрәк үз өстеңдә эшләргә кирәк. Тырышырга кирәк, яңа идеялар белән янырга кирәк. Кызыклы, мәсәлән, миңа туры килгәндә юмор уйлап чыгарга кирәк. Менә шулай тырышсаң, инде барсы да була, минеке генә түгел, әлбәттә, сез дә ала бирсә, уңышка ирешәчәксез. Рамил абый, менә юмор белән дуслыгыз кайчан башланды? Дөресен әйткәндә, мин үзем мәктәптә укыган вакытта мин күбрәк хыялландым врач булырга, хирург булырга. Һәм инде ничек артист юлын сайладым мин, безнең театр училищесына кергән вакытта имтиханнар беренчерәк чиратта тора, беренчерәк булып, мин инде уйламаган театр училищесына керермен дип, мин дә имтиханнар биреп карадым. Һәм инде ничектер уңышка ирешеп укырга кердем. Инде шуннан 4 ел укып бетергәч, мин үзем гомумән юмористлыкка укыган кеше түгел, мин драматик, артист. Мин кайсы вакыт халыкны көлдерәм, әйтәм, миңа карап елыйсыгыз киләме дип. Аннан соң Буа дәүләт сатира театрында эшләдем, анда кертем генә кызыклы спектакльләр белән юморга кереп киттем. Һәм инде әлеге вакытта 2009 елдан бирле мин шушы юмор белән кайныйм, яшим. Аллага шөкер, ялгышмасам, ничә ел булды инде безнең? 11-12 елма. Менә шулай үземдә булган юморым белән халыкны, тамашачымны шатландырырга тырышам. Менә темаларны кайдан табасыз? Идея булмаган чакта нәрсә эшлисез? Темаларга килгәндә, мәсәлән, карантинда яткан вакытта, инде шушы Шарапҗан образы туды бит, барлыкка килде. Халык бик яратып өлгергәч, аның темалары да бит әле кызык теге. Көн сайын урамга чыксаң да берәр тема кызыклы килеп чыга. Я инде берәр гәҗиттә кызыклы тема уйлыйсың, аннарсың. Инде мин нәрсә аңладым, менә тырышып берәйберне уйлап йөрсәң, аның кадәр теге темасы сразу килеп чыкмый дип әйтәсе килә инде. Инде менә кайсы вакыт шундый уйламаганнан, көтмәгәннән бер кызыклы тема килеп чыга, я күреп аласың, берәр кызык хәл булганнымы, киноданмы, телевизорданмы, шуннан соң әкертеңне бәйләп, шушы темаларны инде юморга әйләндерәсең, һәм инде тамашачыга күрсәтәсең. Була шундый авыр чаклар, кайсы вакыт уйлыйсың килми. Ул вакытта озаграк уйларга туры килә инде, гәҗитләр дә укып карарга кирәк, тырышырга кирәк. Менә мин нәрсә генә әйтәсе килә, бер кайчан да менә сез балаларга да әйтәсе килә, төшенчелеккә бирелмәгез. Максатыгыз бар икән, хыялларыгыз бар икән, тырышыгыз, эшләгез, ул барыбер сезгә ниндидер уңыш, җимеш китерәчәк. Артист булу өчен югары уку йорты бетерү мөһимме? Әлбәттә инде укып бетерер өчен, минемчә, хыялың теләгең булса, мин үзем Казан театр училищесын тәмамладым 2009 елда. Ниндидер дәрәҗәдә эшлисегез килсә, бәлкем сез балалар белән эшлисе булса, дәүләт эшендә эшләргә кирәк булса, әлбәттә сезнең булырга тиеш дипломыгыз бар. Шундый кешеләр, мәсәлән, талантлы кешеләр, алар тумыштан ук артист, шулай ук матур итеп эшләп китәләр. Но Инстаграм белән эшләр өчен, мәсәлән, анда инде аның кадәр театр вуз бетерә торган белем кирәкми. Ләкин үзегез өчен, әгәр дә сезнең хыялыгыз, максатыгыз бар икән, сез әлбәттә укырга тиеш. Мин үзем, мәсәлән, театр училищесын тәмамладым, аннан соң тәмамладым институт культурасын, аннан соң инде режиссерга, һәм инде шулай ук там бер белемем бар, ул минем психолог. Институт социальных гуманитарных знаний дип атала. Шуңа күрә
Сізде білімлі болыңыз һәм инде барлық тілеклеріңіз, хыялларыңыз чынга ашсын деген тілекте каласыз келе. Сіз тормышта да юморлык кешеме, яисә бу сәхнә образы гынамы? Миннән һәр вакыт сорыйлар инде, син Рамил сәхнәдә бер төрле теге кызык дип, тормышта гел серьезный диләр. Мин сезгә дә әйтәс килә, мин булай үзем нык серьезный кеше, юморист булсам да, әлбәттә инде образлар төрле була. Аларын тудырга кирәк, юморист булгач инде образ буларак ул гел халыкны шатландыра торган гына булырга тиеш. Шуңа күрә тормышта инде мин бик җитди, менә серьезный икән күренмиме? Рамил абый, бәлки сез безгә лайфхак күрсәтерсез. Безгә сезнең төшерү процессы һәм образга керүегез ошый. Хәзер мин сезгә кызыклы лайфхак күрсәтәм. Мине гел балалар шуны сорый, гел миннән көләләр. Минем инде күргәнсездер, минем инде колаклар Аллага шөкер зур. Менә сез аны эшли беләсез микән, юк микән? Менә мин беләсез килсә колак селкетә беләм. Ышанмыйсызмы? Селкетеп күрсәтимме? Менә мен яхшылап карагыз миңа инде. Колакларга карыйбыз. 1, 2, 3. Селкенәме? Сезгә җиле килмиме инде? Әгәр дә инде менә сездә шуны эшлисегез килсә, тырышып әлбәттә аны күзге янда репетировать итәргә кирәк. Ул колакларның мышцалары көчле булырга тиеш. И колаклар минем кебек бераз зураграк булырга тиеш. Но сезне кичкенә булса да килеп чыгарга тиеш. Шуңа күрә күзге янда тырышсагыз, менә шулай минем кебек колак белән җилфердәтеп очып китәргә дә мөмкин. Рамил абый, шәп булды бу. Рәхмәт сезгә бик зур. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Шакыругыз өчен табырга зур рәхмәт әйтәс килә. Барчагызга да уңышлар теләп калам. Алла бирсә, мотор итеп концертлардамы, урамнардамы очрашырга насыйп булсын. Пока-пока. Дуслар, ШНТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.